Менің көптәнгі достым Валерий Александрович Чешков былай деп әйтә: халыкны исәпкә алу ул дәүләт өчен кирәк. Русиядә бит инде дәүләт бик көчләрсә, шуңа күрә дәүләт моңа бик нык хәзерләнә һәм төрле проблемаларда дәүләт китереп чыгара. Дөресен әйткән вакытта халыкны исәпкә алу дәврендә проблемалар бөтенләй чыкмыйча калмый. Минем бөтен Совет чорындагы халык исәпкә алуны өйрәнгәнем бар. Русия империясындагы һәрбер халык исәпкә алу вакытында анда беренчедән халыклар исемлеге кирәк, чөнки нәтиҗә ясарга кирәк. Икенчедән сорауның методикасы булырга тиеш. Мәсәлән, гади генә нәрсә этник аңны ничек билгеләргә. Элекке дәврдә туган тел буенча билгеләгәннәр, хәзер турыдан-туры мөрәҗәгать итәләр этник аңны белү өчен. Бу гади сорау түгел, аның артында һәрберсендә аерым методика ята. Шуңа күрә Советлар Союзы вакытында да анда проблемалар булган. Минем фәнни җитәкчем Меда Соломонович Брук Совет чорындагы эш соңгы халыкка исәпкә алуның эшләрендә катнашкан шәхес иде. Ул вакытта да проблемалар булган. Мәсәлән, Дагыстанга килеп керәсең, күп халык бар анда. Анда кайберләре теге башка халык булып язылганнар, бер эрерәк этнос эчендә яталар. Үзләренә алышамый, традиция буенча шунда керткәннәр аларны. Башка урында да шундый проблемалар бар иде. Һәм бүген дә улай бирләр калкып торалар. Аннан соң инде менә соңгы 2 Совет чорында булган халык исәпкә алу вакытында билгеле Мәскәү ягыннан, федераль үзәк ягыннан булды шундый омтылыш кайбер эррәк милләтләрне таркатырга. Беренче чиратта бу татарга кагылды. Чөнки татарның потенциалы зур булу сәбәпле йомшаграк, азрак санлы татарлар булса, Мәскәү даирәләренең кайберләре өчен бу әһәмиятле. Шуңа күрә татар эчендә тырышып карадылар 45 бүлем булдырырга 2002 елны. Һәм аның әле күпчелеге хәзердә калды. Аны дөрес сөйләгән вакытта әйтәләр, бу переписная категория гына, исәпкә алу өчен генә кирәк дип. Ләкин шуның табылай түгел. Мәсәлән, мин әле хәтерлим, 2002 елда халык исәпкә алу вакытында куркынычсызлык органнары тарафыннан шундый сүз ышкынды, һәм ул җәйткә чыкты. Әгәр дә керәшеннәрне аерым халык итеп язсаң, Татарстан эчендә татарларның проценты 50-дән кимрәк булачак. Шуңа күрә тырышырга кирәк дигән сүзләр чыкты. Димәк, моның сәяси ягы да бар икән халыкларны бүлгәләүнең.